увеличение печени, это образование просто почувствовал. Оғырының бірінші белгілерін Сергей Пушкин 6 ел элек сизе бошлы йоқлый алмай хәлсезліктен интіге. Ноябрьда әркібі табиплары оңа альвеококоз деген диагноз қойған, паразитлар бауырын зарарлаған була. Паразит печеннің зур өлешін алып тұра. Бу шоқтай қотлаулы ұшырақдай табиплар бауырны ойырып алып, суытырға һәм паразитлардан шистартырға туры келе. Операцияны 13 сағат ясыйлар, органның іштен 2 өлешін алғаннар, зарарланған қан тамырларын олыштырғаннар. Паразит зур сосудларны, магистральный сосудларны, который самый зур сосуд бар кишиде, у нижней полой вены, к сожалению, тоже поразил. Шуның өчен операцияны ясаганда, эште ясаган түгел операцияны кисеп кенә эште. Гомумән печенне алып, консервацияда вакытта без аны очистили от паразитов. Бу төр операция гадәти трансплантациядән катлаулырак, хирургларга органның бер өлешен генә кире күчереп утыртырга кирәк. Бауыр дөрес эшләсен өчен аны никадәр күләмдә саклап калуны төгәл исәпләү зарур. Югыйсә бу пациентның үлеменә китерергә мөмкин. Операцияны башта алыр өчен карага кирәк остаточный объем күпме кала печеннең, чтобы кешегә ул җитте, аннан соң яшәргә. Әгәр дәгән остаточный объем печени беләкә була икән, после операции может развиться печеночная недостаточность. Гомумән зур реконструкция асыбыз, карыйбыз нинди структуралар пораженный, аннан соң аны алабыз операцияга. РКБ табиблары өчен бу шундый беренче очрак була. Әлеге операция Татарстанда моңа кадәр башкарылмаган. Хирурглар сүзләренә караганда, Россиядә дә аутотрансплантация сирәк үткәрелә. Бу эшкә илнең берничә клиникасында гына алыналар. Хәзер менә РКБда да. Это все благодаря тому, что в регионе успешно развивается и существует программа трансплантации печени. Республикада бауырны күчереп утырту программасы уңышлы эшләп килә. Бу операцияны шуңа башкарып булды. Трансплантация үткәреп берничә ел без тәҗрибә тупладык. Бәхеткә мондый пациентлар сирәк була. Бу очракта барысы да уңышлы туры килде. Шуңа беренче тапкыр мондый операцияны ясарга булдык. Хәзер Сергей Пушкинны хастаханәдән чыккач тернәкләнү курслары көтә. Ул үзен яхшы хис итә. Моның өчен табибларга рәхмәтле. Врачам огромное спасибо. Олия Сабирова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы.